Hürmetli rayondaşlar, kadirli dostlar, Яңа ел, үзенчәлекле бәйрәм. Ул һәр вакыт якты өметләр һәм яңа шанычлар белән бәйле. Салкын кышта, безнең гаилә учагы җылыта, без якыннарыбыз һәм дусларыбыз белән бергә җыелабыз. Җылы бәйрәм атмосферасында киләчәк турында уйлыйбыз, үтеп баручы елга нәтиҗә ясыйбыз. Күңелләрдә әле узып баручы елның якты хатирәләре, онытылмас җыл истәлекләре, табышлар, очрашулар. Узып баручы елда пандемия белән бәйле күп авырлыклар, югалтулар белән булса да, аны җиштирүчән хезмәт белән үткәрдек. Төрле тармакта дәүләт программаларын тормышка ашыруга ирештек. Хөрмәтле райондашлар, сезнең барыгызны да ихлас күңелдән якынлашып килүче 2022 ел белән котлыйм. Бу ел барыбызга да иминлек, саулык, сәламәтлек, куанычлар, бәрәкәт алып килсен. Тормышлар мул, дөньялар тыныч, гаиләләребез тигез булып, сабыйларыбыз дөньяга үз бәхетләре белән туып, иң матур хыялларыбыз тормышка ашсын. Яңа елда яңа кавышулар, күңел күтәренкелеге, хезмәт дәрте, шатлык куанычлар белән яшәргә насыйп булсын. Яңа еллар белән барыгызны да, бәйрәмнәр белән